Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Эфирда имамнан сырык тапшыруы. Сездән килгән сорауларга хәзрәтләребез белән бергәләп җавап таба торган программа. Ассаламу алейкум, Нияз хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Инде сезне шу студияда күрергә бик шатбыз. Инде үзебезнең тамашачыларыбыз белән таныштырып китәсем килә. Безнең бүген студиябызда кунакта үзебезнең бик данлыклы апанай мәчете имам хатибы Нияз хәзрәт Сабиров. Инде безнең белән сез беренче генә тапкыр түгел, инде белеп торасыз, менә безгә бик күп сораулар килә, гадәтле тамашачыларыбыздан, димәк, кеше кызыксына, яки алар менә бурчы ниндидер шундый сораулар бар. Инде бу безнең чыгышыбыз biraz гына кагылып китер, әлбәттә Рамазанга да, чөнки Рамазан айы, бәлки Рамазан турында үзегез дә сорап сөйләп китәсегез килер. Бик күп әлбәттә бит башка сораулар да бар. Иншалла акырынап аларга һәрберсенә җавап кайтарырга тырышырбыз. Һәм инде сезнең рөхсәт белән вакытны сузмыйча беренче сорауга күчәм. Рамазан аенда ураза тотканда хатыным белән үбешергә ярыймы дип сорау биргәннәр безгә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Белгәнебезчә, ураза тотканда якынлык кылудан сакланырга кирәк. Якынлык кылу уразаны боза. Әгәр дә үбешу, кучаклашу якынлыкка китермәсә, уразаны бозмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям уразалы булганда үз хатыннарын үбә һәм алар белән шаяра торган булган. Шуңа күрә галимнәребез шушы хадискә таянып, хатыннарны уразалы вакытта үбергә мөмкин. Иң мөһиме ул мөнәсәбәтләр якынлык кылуга китермәскә тиешле. Һәм тыелу хәерлерәк булыр. Мәсәлән, бүтән төрле чиракта, шул мәсәлән, үбеп алды, үбешеп алдылар ди. Шахватка китерде, мәни чыкты. Андый вакытта ураза нәрсә эшли? Ураза бозыла. Әгәр дә мәни чыкса, ураза бозыла һәм инде каза кылырга кирәк булачак. Бер генә көн итеп. Бер генә көн итеп казаклаксы. Шулай ук ураза турында икенче сорау, сүгенү уразаны бозамы дигәннәр. Китапларда аңлатылганча, уразаны 4 төрле эш боза. Бер борчак кадәр ризык яки дару йоту, бер йотым су яки дару эчү, якынлык кылу һәм авыз тутырып кысу. Әгәр дә менә шушы гамәлләрдән башка гамәлләр башкарылса, алар инде уразаны бозмасалар да кеше әҗерсез кала. Мәсәлән, кеше сүгенсә, гайбәт сөйләсә, ялган сөйләсә, ул әҗерсез кала. Ураза тотуның төп максаты рухи яктан паклану, Аллаһ Тәгалә ризалыгына ирешү. Ураза тоткан кеше ризыктан, эчемлектән, якынлык кылудан гына тыелмый. Ул начар сүзләрдән, начар фикерләрдән һәм гынаһлы гамәлләрдән дә тыела. Шул вакытта без улуг рәхмәткә ирешәбез. Бездә тән һәм җан бар. Без күп вакытта тән ихтияҗлары турында уйлап, җаныбыз турында онытабыз. Һәм кайбер гамәлләр аркасында җаныбыз, ягъни калбыбыз, күңелебез каралана. Көнчелек аркасында явызлык, тәкәбберлек һәм башка шундый тискәре сыйфатлар аркасында безнең күңелебез, калбыбыз каралана. Аллаһ Тәгалә безгә Рамазан аенда ураза тотуны боерды, рухи яктан камилләшер өчен. Хадисләрдә әйтелгән, әгәр дә ураза тоткан кешеләрнең итләрен ашаса, ул ураза тотмады. Ягъни ураза тотмады дигән сүз, ул әҗерсез калды. Уразаның файдасын күрмәде дигәнне аңлата. Һәм кешеләрнең итләрен ашау? Кешеләрнең итләрен ашау ул гайбәт сөйләү. Башка хадисләрдән күренгәнчә ул гайбәт сөйләү. Бу хакта Коръән аяты да бар. Барыбызга да инде кешенең итен ашау бик шундый җирәнгеч гамәл булып күренә. Һәм менә гайбәт турында гайбәтне сөйләгәнче без шуны искә төшерергә тиешбез. Шулай ук галимнәр аңлатуынча, ураза 3 төрле була. Беренче төр ураза ризыктан, эчемлектән һәм якынлык кылудан тыелу. Ягъни уразаның дәрәҗәләре турында сүз бара. Уразаның беренче дәрәҗәсе ризыктан, эчемлектән һәм якынлык кылудан гына тыелу. Бу гавам халыкның уразасы, күпчелек кешеләрнең уразасы.
Икенче дәрәҗәдәге ураза ризыклардан, эчемлекләрдән тыелу белән бергә начар сүзләрдән тыелу, начар гамәлләрдән тыелу, бу сайланган кешеләрнең уразасы, изге кешеләрнең уразасы булып санала. Өченче дәрәҗәдәге ураза бик ихласлы булган кешеләрнең уразасы. Алар начар сүзләрдән, начар гамәлләрдән генә тыелмыйлар. Алар һәр вакытта Аллаһ Тәгаләне истә тотып гамәл кылалар. Һәр вакыт зикрдә булалар, һәр вакыт дугада булалар. Дөньяви эшләрне башкарсалар да Аллаһ Тәгаләне истән чыгармыйлар. Алар гел зикрдә. Шул зикр аркасында алар күп кенә начар гамәлләрдән ярак булалар һәм һәр вакытта изгелектә булалар, кешеләргә шатлык, сөенеч китерәләр. Ураза тотуның төп максаты әхлакый яктан үсү, үзгәрү, яхшы якка үзгәрү. Әлхәмдүлилләh, күп кенә кешеләр ураза аркасында тәмәкене ташлыйлар, начар гадәтләрне ташлыйлар, туганлык мөнәсәбәтләрен ныгыталар. Белгәнебезчә, Рамазан аенда ифтар мәҗлесләрен үткәрү бик саваплы. Шундый мәҗлесләрдә туганнарын чакыралар. Күп еллар дәвамында аралашмаган туганнарны чакыралар да һәм шулай итеп мөнәсәбәтләрне ныгыталар. Уразаның, Рамазанның фазиләтләре бик күп. Әлхәмдүлилләh, бүгенге көндә күп кенә китаплар чыга. Шушы гыйбадәтнең фазиләтләре турында алдан ук әзерләнергә кирәк. Алдан ук шушы китапларны укырга, үзебезне баетырга кирәк. Рамазан аен тиешле дәрәҗәдә үткәрер өчен. Инде без дә кадерле тамашачыларыбыз, үзебезнең менә Хозур нәшрият йорты исеменнән дә киңәш бирәбез. Менә ул сүгенү булсын, яки тагын шундый башка күркәм булмаган гамәлләрдән алар гомумән берсе дә мөселманны гадәти көндә дә бизәмиләр. Инде әлбәттә менә сорау бирелгән сүгенү уразаны бозамы дип, ләкин без көндәлек тормышта да мондый гамәлләрдән читтә торырга чакырабыз, чөнки ул мөселман әле безнең исламны да көзгесе булып тора, безгә карап ислам турында да уйларга мөмкин халыклар. Шуңа күрә инде үзебезне күркәм гамәлләр белән генә бизик, үзебезне сыйфатларыбызны күркәм яктан гына ачык калганнар өчен дә без үрнәк булырлык мөселманнар булсак иде, Аллаһ Тәгалә шулай итеп безне кылса иде. Амин. Монда тагын истәп шунысын әйтәсем килә. Әгәр дә кеше ураза тотканда ризыктан, эчемлектән генә тыелса, телен начар сүзләрдән тыймаса, аның тәне сәламәтлеккә ирешә, әмма җаны сәламәтлеккә ирешми, җаны пакланмый. Ул начар сыйфатлар белән кала. Һәм начар сүзләрдән тыелыр өчен ураза тотканда зикрдә булу киңәш ителә. Яшрак Коръән уку киңәш ителә. Мәчетләргә яшрак йөрү киңәш ителә. Шушы гамәлләр аркасында без күп кенә әҗерләргә ирешәбез һәм бу сөннәтләр, шушы истәмә изге гамәлләр ярдәме белән без инде үзебезне гайбәттән, начар сүзләрдән саклый торган булабыз. Аллаһ Тәгалә һәр вакытта безне күреп торганын, ишетеп торганын истә тотырга кирәк. Һәм ураза ул улуг гыйбадәт икәнлеген истә тотырга кирәк. Аллаһ Тәгалә Рамазан аенда башка айларда бирмәгән бүләкләрне вәгъдә итә. Һәм җәннәт ураза тотучыларны сагына. Бу хакта күп кенә риваятлар бар. Бер хадисны искә төшерәсем килә. Рамазан аенда 4 гамәлне кылырга тырышыгыз диелгән. Беренчесе ла илаха илляллах калимасын яш әйтегез. Бу сүзләрне тел белән генә түгел, күңел белән дә әйтергә тырышырга кирәк. Аллаһтан башка илаһи зат юк. Бу сүзләрне әйткәндә без уйларга тиешбез. Раббым, мин синең кулың. Син миңа күп кенә ниъмәтләрне бирәсең. Мин сиңа мохтаҗ, мин сине улуглыйм, мин синсез яши алмыйм дип уйлап бу сүзләрне әйтергә кирәк. Икенче гамәл истигъфар, ягъни Аллаһ Тәгаләдән гафу сорау. Раббым, гынахларымны кичер, астагфируллах, астагфируллах дип тә әйтергә мөмкин. Өченче гамәл җәннәт сорау. Һәм дүртенче гамәл я Раббым, безне җәһәннәмнән коткар дип дуа кылу. Менә шушы 4 нәрсә таравих зикрләрендә дә чагыла. Таравих намазын укыганнан соң без зикр әйтәбез, таравих тәсбихын әйтәбез. Анда шундый сүзләр бар. Ла илаха илляллах, настагфируллах, нас'алукал җанна ва наъудhu бика минан нар. Монда зикр дә бар,
истигъфар да бар, монда җәннәт сорыйбыз һәм безне җәһәннәмнән коткар дип сорыйбыз. Менә шушы гамәлләрне без еш башкарсак иде, тырышсак иде, алар барысы да җиңел. Монда инде озын сүрәләрендә укырга кирәк түгел, нидер махсус гамәлләрне дә кылырга кирәк түгел, бары тик зикр әйтергә кирәк һәм дуа кылырга кирәк. Менә бу гамәлне һәр мөселман үти ала. Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинлекләр бирә, без ул мөмкинлекләрдән файдаланырга тырышсак иде. Һәр вакытта инде истә тотырга кирәк, бездә тән бар һәм җан бар. Җаныбыз турында да уйларга кирәк. Җанның ризыгы бар, тән ризыгы бар. Һәм менә без ураза тотканда тән ризыгыннан тыелып, үзебезне, җаныбызны ризыкландырабыз. Ашау турында, эчү турында уйламаганда, без күбрәк Аллаһ Тәгалә турында уйлыйбыз, рухи кыйммәтләр турында уйлыйбыз һәм изгелекләр кылырга тырышабыз. Шулай итеп без рухи яктан камилләшәбез, нәфесебезне паклыйбыз. Менә тән ихтиҗлары дигәндә нәфес күздә тотыла. Нәфеснең теләкләре ул тән ихтиҗлары. Калб ихтиҗы ул Аллаһ Тәгаләгә ышану, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу, аның ризалыгы өчен изгелек кылу, бу инде калб ихтиҗы булып тора. Әгәр дә кеше тән ихтиҗлары турында гына уйлап, калб күңел ихтиҗы турында уйламаса, анатса, гафләттә булса, ул матди яктан бай булса да, чын бәхеткә ирешә алмаячак. Чын бәхеткә ирешер өчен рухи байлыкка омтылырга кирәк. Менә Рамазан айы безгә шушы байлыкка ирешергә ярдәм итә. Менә сез әйткән тарвих зикрендә соңгы шушы менә ла илаха илляллаһ настагъфируллаһ нас'алукал җанна ва наъуду бика минан нар дигән өлешне көн дәвамында зикр кебек әйтеп йөрергә ярыймы? Әлбәттә, әлбәттә. Таравихта гына түгел, әмма мәсәлән, кеше бүтән дәга белми, менә шушыны белә һәм шуны Пәйгамбәребез әйткән хәдисендә дип шулай кылса ярыймы? Әйе. Иң мөһиме ул сүзләрнең мәгънәсен уйлап, мәгънәсен аңлап әйтү. Тел белән генә әйтү түгел, ә күңел белән дә әйтергә кирәк. Ла илаха илляллаһ дигәндә Раббым мине күрә, Раббым мине ишетә, мин аның кулы, мин аңа мохтаҗ, мин зәгыйф, аның рәхмәте каршында. Менә шундый уйлар белән әйтеп йөрсәк, файдасын күрәчәкбез. Һәм истигъфар кылганда да уйларга кирәк, миндә кимчелекләр бар, миндә нәфес бар, шайтан бар, кай вакыт мин нәфескә ияреп, яки инде шайтанга ияреп хаталар кылдым. Аллаһ Тәгалә кичерүче, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң, ул мине гафу итәчәк дип, аның гафу итүенә өметләнеп, шушы истигъфарны әйтергә кирәк. Астагфирулла, астагфирулла дигән сүзләр, Раббым мине кичер. Менә бу сүзләрне галимнәребез аңлатуынча, иң кимендә 100 мәртәбә әйтергә кирәк. Көн саен 100 мәртәбә. Күбрәк әйтсәк, хәерлерәк була. Менә бу икенче өлеше, инде нас'алукал җанната ва наъуду бика минан нар. Ул шулай ук инде Рамазанда гына түгел, гомумән калган көннәрдә ялгышмасам шундый хадис бар. 3 тапкыр үзеннән сыенган кешене әйтер ди җәһәннәм, я Раббым, мине аңа кертмә дип. Ул кешене миңа кертмә ди. Һәм инде 3 тапкыр аны сораган кешене, ягъни җәннәт инде, я Раббым, миңа ул кешене керт дип дуа кылыр дигән хадис ишеткән бар. Ягъни 3 тапкыр мәсәлән җәннәт сорасак һәм 3 тапкыр Раббыбыздан сыйынсак, шундый җәһәннәм шулай дип әйтер, миңа ул кешене кертмә дип, һәм инде җәннәт миңа ул кешене керт дип әйтер дигән хадис ишеткәнем бар. Шуңа күрә инде күп тапкыр менә шушы гомумән 3-4 бергә менә ла илаха илляллаһ, астагфируллаһ, ас'алукал җанна ва аъуду бика минан нар дип көн сайын кабатлап йөрсәк, как раз без бөтен өлкәне дә алган булып чыгабыз. Бөтен хадисны үтәгән булабыз. Иншалла шулай булсын, кабул булсын. Инде кадәрле җәмәгать, бик кичкенә генә, шундый бик кыска гына дөреслектә дуга әйдәс кабатлыйк. Ла илаха илляллаһ, астагфируллаһ, ас'алукал җанна ва аъуду бика минан нар. Мәсәгәрдә бер кеше булса инде, яки инде без әйтә алабыз, ла илаха илляллаһ, настагфируллаһ, нас'алукал җанна ва наъуду бика минан нар. Мәсәлән, инде без дип сорабыз. Менә шушындый кыска гына дуга, ләкин бик шундый менә Нияз хәзрәт әйтеп китте, тирән мәгънәгә ия. Ул инде тәүхидтә, ул инде тәүбә кылуда, һәм инде ул әлбәттә җәһәннәмнән сыенып, җәннәт сорау. Шуңа күрә инде иншалла уларны истә калдырып, шулай ук үзебезнең гамәлләребезгә кертсәк, бик күркәм булыр иде. Дәвам итәбез. Инде шундый сорау биргәннәр безгә тамашачыларыбыз. Беренче елда балага авырга узып ураза тота алмадым. Икенче елда баланы имезеп ураза тота алмадым. 2 ел төшеп калды. Хәзер икенче балага уздым. Миңа нәрсә эшләргә? Бу очракта ураза
тотмаска рөхсәт ителә. Чөнки икле хатын кызларга ризык кирәк, матдәләр кирәк. Шуңа күрә алар ураза тотмаска мөмкиннәр. Ләкин әгәр дә хатын кыз икле булса да үзендә көч сизә икән, ул ураза тота ала. Бар шундый мөслимәләр, алар икле булсалар да ураза тоталар. Һәм Аллаһ Тәгалә аларга ярдәм итә. Монда инде табиб белән киңәшергә киңәш ителә. Табибдан башта киңәшергә кирәк. Әгәр дә табиб катгый рәвештә тыймаса, ураза тотырга мөмкин. Аннан инде каза кылырга кирәк булмаячак. Һәм шундый вакытта балага да уңай йогынты була. Әгәр дә әни кеше икле вакытта ураза тотса, зикрдә булса, Рамазан айында балага бик күп файда булачак. Аның инде гыйбадәткә, изгелеккә омтылышы барлыкка киләчәк. Тәрбия, баланы тәрбияләү, баланың бу дөньяга килгәнчә үк башланырга тиеш. Кайберләр менә сорыйлар, кайчан балага дини тәрбия бирә кирәк. Бала туганча үк башларга кирәк. Әти әнинең бер-берсенә күрсәткән мөнәсәбәтләре, сөйләгән сүзләре, ашаган ризыклары барысы да булачак балага тәэсир йогынты ясый. Уңай йогынты ясарга мөмкин, тискәре йогынты ясарга мөмкин. Әгәр дә әти әни әле бала туганча үк шундый күркәм мөнәсәбәттә булсалар, аннары әни кеше балага узганнан соң шул күркәм мөнәсәбәтләрен дәвам итсәләр, хәләл ризыкларны ашасалар, ул бала изге юлда булачак. Ул баланың күңелендә изгелеккә омтылыш булачак. Һәм галимнәр, менә кайбер тарихка карасак, кайбер улуг галимнәрнең әниләре уразада булсалар да, ягъни икле булсалар да ураза тотканнар. Инде сорауның тагын бер шундый бер ягы бар. Менә 2 ел төшеп калды дип әйтелгән. 2 ел Рамазан ураза төшеп калды микән инде ул? Әллә инде 2 ел ураза тотылмады микән? Шуңа күрә шундый сорау инде үземнән икле булу ул уразаны гомумән өстән төшерәме тагда шундый сорау? Икле булу уразаны өстән төшерми. Әгәр дә хатын кыз хайыз халәтендә, нифас халәтендә булса, аның өстеннән намаз төшә. Ураза төшми. Хатын кыз паклангач, уразаны каза кылырга тиеш. Һәм икле хатын кызлар да, әгәр дә икле вакытта ураза тотмасалар Рамазан айында, алар каза кылырга тиеш. Бер калдырган көн өчен бер көн тоталар. Аллаһ Тәгалә хикмәт иясе, аның рәхмәте чиксез, ул безгә җиңеллек бирә. Мусафир кешегә ураза тотмаска мөмкин. Чөнки сәфәрдә төрле кыенлыклар булырга мөмкин. Хатын кызга да шулай ук, икле булган хатын кызга ураза тотмаска мөмкин. Чөнки ризык кирәк, матдәләр кирәк. Инде аларның халәтләре үзгәргәч, алар каза кылырга тиешләр. Ягъни мәсәлән, беренче елда авырлы булып ураза тотмадым, икенче елда баланы имезеп ураза тотмадым дигәне, иншалла шул Рамазан айына карагандыр. Һәм инде Рамазаны үткәч, мәсәлән, инде бала бераз бала тугач, мәсәлән, инде бер көн анда рәттән түгел бит инде ул, мәсәлән, мөмкин, мәсәлән, бер көн ураза тотты, бер көн ашап, әзрәк кенә көч алды, мәсәлән, алай да тотарга мөмкин дә инде Рамазан үткәч. Анда бит бала тапканнан соң әле нифас халәте дә була. Шул нифас халәте узганнан соң каза кылырга мөмкин. Һәр көнне тотмаска мөмкин, бер-ике көн тотып, бер-ике көн ял итеп, аннары тагын бер-ике көн тотып, бер-ике көн ял итеп, шулай тотырга, каза кылырга мөмкин. Ләкин инде шул каза кылырга кирәк дигән нәтиҗә чыгарабыз. Ул фарыз. Әгәр дә менә Гыйбадат Исламия китабы бар, шул китапны инде тамашачыларга да тәкъдим итәсем килә. Ул мәшһүр китап, Әхмәд Хади Максуди дигән галимыбыз язган китап, һәр мөселманның истәл китабы булырга тиеш. Гыйбадат Исламия дигән китап. Анда кыскача һәм аңлаешлы рәвештә намазның һәм уразаның тәртипләре аңлатылган. Шунда язылганча, әгәр дә ураза вакытында тотылмаса, башка вакытта аны каза кылу фарыз. Һәм намазда шулай ук. Әгәр дә намазны без вакытында укый алмасак, ниндидер сәбәпләр аркасында, башка вакытта аны каза кылу фарыз булып санала. Фарыз гамәлләрне без калдырырга тиеш түгел. Истә тотырга кирәк, фарыз гамәлләрне бернинди изгелекләр дә алыштыра алмый.
Кайбер кешеләр, мин болай да күп изгелекләр кылам, шуңа күрә ураза тотмасам да була, намаз укымасам да була дип уйлыйлар. Әгәр дә без үзебезне мөселман дип саныйбыз икән, безгә беренче чиратта фаразларны үтәргә тиеш. Һәм шунысын да ассызлыклап әйтергә кирәк. Әгәр дә без Рамазан аенда ураза тотмыйча башка айларда нәфил уразаларны тотсак, ул нәфил уразалары кабул булмый. Башта безгә каза кылырга кирәк. Рамазан аенда тотмаган көннәрне тотырга кирәк, аннары инде нәфил уразаларны тотырга мөмкин. Монда инде әлбәттә бәлки теге инде Рамазан аенда булган тапшыруларда сөйләшеп алырбыз. Мәсәлән, шул ук Шәввәл уразалары бар. Сез менә әйтеп киткәнчә хәйз вакытлары бар. Хатын-кызларның кайберләре борчыла башлый. Уразада калган көннәр күп булды һәм менә Шәввәлгә җитешмәскә мөмкинбез дигән сүзләр бар. Ул вакытта нәрсәшик мәсәлән 6 көнне тотып куеп, Шәввәлне тотып калыр өлгерер өчен әллә инде Рамазанны тотарга кирәкме казаны дип бәлки кыскача гына аңлатып китерсез. Менә хәзер бәлки ул мәсьәләдә чөнки шуннан да андый хатын-кызлар андый ниләре бар, менә куркулары бар дип әйтик инде. Башта фаразны каза кылырга кирәк. Рамазан аенда мәсәлән 10 көн ураза тотмаган булсак, менә Шәввәл аена кергәч 10 көн каза кылабыз да, аннары калган көннәрне инде Шәввәл уразасын тотырга мөмкин. Кайберләр инде сорау бирәләр. Шәввәл аенда каза һәм нәфил уразаны, ике ураза өчен бер ният әйтергә мөмкинме дип сорыйлар. Бер ният әйтергә ярамый, чөнки ике төрле ураза. Берсе фарыз ураза, икенчесе нәфил ураза. Шуңа күрә аларны аерым көннәрне тотырга кирәк. Башта инде каза кылабыз, аннары соң нәфил уразаны тотырга мөмкин. Әгәр дә без киресенчә эшләсәк, безнең нәфил уразаларыбыз кабул булмый. Чөнки истебездә фарыз ураза бар. Вакытында үтәлмәгән фарыз уразабыз бар. Аны инде үтәргә кирәк. Шул вакытта без әҗергә ирешәчәкбез, иншалла. Иншалла. Монда алдагы сорау, сез инде менә аның алдагы сорауда җавап кайтарган идегез. Шулай да укыйм, кабаттан бәлки сорау бирүче көтәдер. Нәкъ менә үз сорауына җавапны сәфәрдә ураза тотырга ярыймы? Коръәндә бу хакта аят бар. Бакара сурасында сәфәрдә буручылар ураза тотмаска мөмкин, ләкин тотсалар хәйлерәк булыр диелгән. Шартларга карарга кирәк. Әгәр дә чыннан да авыр булса, тотмаска рөхсәт. Аннары ватанга, туган җиргә кайтканнан соң каза кылырга кирәк. Әгәр дә инде сәфәр вакытында кеше ураза тотса, ул үзенең туган җирендә тоткан кебек әҗерле була. Шундый әҗерләргә ирешә. Һәм истә тотырга кирәк Пәйгамбәребезнең хадисен, анда әйтелгән, өч кешенең дуасы кабул булмыйча калмас. Ураза тотучының, мусафирның, ягъни юлда булучының һәм мәзлумның, хаксызга рәнҗетелгән кешенең дуасы кабул булыр. Әгәр дә мусафир кеше ураза тотса, ул ураза тотучы буларак дуа кыла һәм мусафир буларак дуа кыла. Ягъни аның икеләтә инде мөмкинлекләре була. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә карарга кирәк шартларга. Әгәр дә юл кыен булса, авыр булса, ул вакытта рөхсәт ителә ураза тотмаска. Бу чиракта инде бу сәфәрдә ураза тотырга ярыймы дигән сорауга мөмкинлек булса, тотсаң ярый дип җавап кайтара алабыз. Алга таба безнең тамашачыбыз булай дип сорау биргән. Мин намаз укымыйм, ләкин ураза тотам. Минем уразам кабул буламы? Белгәнебезчә, ислам дине 5 нигезгә нигезләнгән. Беренчесе ул шахадат калимасын әйтү. Беренче фарыз Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә инану һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ул алып килгән барча нәрсәләргә ышану. Бу беренче фарыз. Икенче фарыз 5 вакыт намаз уку, өченчесе ураза тоту Рамазан аенда, дүртенчесе закат түләү һәм бишенчесе хаҗ кылу. Ураза тотуда, намаз укуда фарыз булып тора. Бер фарызны үтәмәгән очракта икенче фарызны үтәсәк, ул кабул булмый дип уйласак дөрес булмый. Намазны укымыйча уразаны тотсак, кабул булачак иншалла. Һәм шунысын әйтәсем килә, кайбер кардәшләребез Рамазан аенда ураза тотып, гәрчә намаз укымасалар да ураза тотып,
Рамазан айының файдасын көріп, Рамазан айында намаз оқи башладылар, аннары давам еттілер. Менә ураза тотырга тырышырга кирәк, намаз укымасак та, ураза тотырга тырышырга кирәк. Рамазан айында дуалар кабул була. Раббым, миңа рәхмәтеңне ирештер, миңа тауфик насыйп ит дип дуа кылырга кирәк. Һәм шушы гыйбадәткә игътибар биргәнгә күрә, Аллаһ Тәгалә хидаятта, тауфикта бирәчәк һәм киләчәктә ураза тоткан кеше намаз әһле дә булырга мөмкин. Рамазан айының фазилатларын истә тотырга кирәк. Рамазан айы ул Аллаһ Тәгаләнең улуг бүләге булып тора. Аллаһ Тәгалә Рамазан айында башка айларда бирмәгән әҗерләрне бирә. Һәм дуалар кабул була. Менә без сәхәр вакыты турында бер тапшыруда сөйләшкән идек. Сәхәр вакытында дуа кабул була, һәм ифтар вакытында дуа кабул була. Бер хадистә әйтелгән, ураза тотучының ифтар вакытында дуасы кабул була. Шуңа күрә хадисләрдә шундый дуа килә, дини китапларда да ул дуа китерелә. Аллаһумма лака сумту ва бика аманту ва алейка ризқа афтарту фагфир ли я гаффару ма каддамту ва ма аххарту. Ягъни, я Раббым, мин синең ризалыгың өчен ураза тоттым, синең ризагың белән авыз ачтым, минем гынахларымны кичер, миңа рәхмәтеңне ирештер дип дуа кылырга киңәш ителә. Ни өчен? Чөнки ифтар вакытында дуа кабул була. Һәм башка сүзләр белән дә дуа кылырга мөмкин. Гарәп телендә дуа кылу мәҗбүри түгел. Үз туган телебездә дуа кылсак та мөмкин. Әле шундый бер сорау ишеткәнем бар иде. Сәхәр дуасын һәм ифтар дуасын укый белмим, укымасам минем уразам кабул буламы дигән шундый. Ураза кабул булачак иншаллах, әгәр дә уразаның фарызлары үтәлсә. Һәм әгәр дә без гарәпчә әйтә алмасак, дуаны искә төшерәсем килә. Гарәпчә сәхәр вакытында ничек дуа кылырга кирәк? Навайту ана сумма саума шахри рамазан мин аль-фajri ила аль-магриби. Бу сүзләрне гарәпчә әйтә алмасак, үз телебездә әйтсәк тә була. Раббым, синең ризалыгың өчен таң атканнан алып, кояш баеганча хәтле ураза тотырга ният кылам. Хәтта күңел белән генә ният кылу да җитә. Сүз белән, тел белән әйтмәсәк тә, күңел белән ниятләсәк, дөрес була. Ният кылуның төп шарты күңел белән ният кылу. Ифтар вакытында да, әгәр дә без гарәпчә әйтә алмасак, үз телебездә теләгәннәребезне сорый алабыз. Раббым, синең ризалыгың өчен ураза тоттым, минем гынахларымны кичер, миңа сәламәтлек насыйп ит, бәрәкәт бир, мин сиңа мохтаҗ, син вәгъдә иттең, шушы изге айда дуаларны кабул кылырмын дип вәгъдә иттең, мин синең вәгъдәңә ышанам, мин сиңа ышанам, синең рәхмәтең шиксез. Раббым, мин сиңа мохтаҗ, инде дуаларны кабул кыл, рәхмәтеңне ирештер дип, шулай дуа кылсак та була. Иң мөһиме күңел белән дуа кылу. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ышанып дуа кылу. Кабул итәр микән, итмәс микән дип уйларга кирәк түгел, өметләнеп, ышанып дуа кылырга кирәк. Хадистә әйтелгән бит, кем Рамазан айында уразаны Аллаһка ышанып һәм аның әҗеренә өметләнеп ураза тотса, аның гынахлары кичерелер. Бу пәйгамбәребезнең хадисе, аның вәгъдәсе, пәйгамбәребез вәгъдәләрен үтәгән, дөреслекне генә сөйләгән, ул ялганны сөйләмәгән, пәйгамбәребезнең һәр сүзе хак, дөреслек. Шуңа күрә шул хадисне истә тотып, башка хадисләрдә әйтелгән фазилатларны истә тотып, Коръәндәге аятларны истә тотып, дуа кылырга кирәк, күбрәк дуада булырга кирәк. Аннары шунысын да әйтергә кирәк, ураза тотучылар өчен фәрештәләр дә дуа кылалар икән. Фәрештәләр, алар гынахсыз, аларның дуалары кабул була. Менә шуларны истә тотсак, Аллаһ Тәгалә безгә җиңеллек бирә. Иншалла җиңеллек бирә дигәннән, шундый бер сорау менә, армиядә ураза тоту фаразмы? Менә андый кешеләргә ничек кенә җиңел ураза тотырга мөмкинлек. Мен армиягә түгел, мин үз өстенә эшлим, чөнки кемдә заводта эшләргә мөмкин. Мәсәлән, минем бер танышым шундый сорау биргән иде. Мин менә кызыл тимерләр эретә торган пичләр кырында торам ди. Анда бик эссе ди инде, ләкин ураза тотам. Менә миндәге кебек кешеләр ди сорау бирәләр, менә безгә ураза тотырга ярым, юкмы дип, һәм менә шушы армиядә ураза тоту фарызмы? Менә шул гомумән бер җавап булса иншалла.
Dini kitaplarda anlatılганча, уразаны махсус очракларда гына тотмаска рөхсәт ителә. Без ул очракларны искә алдык. Анда армия дигән сүз юк. Кеше хәрби хезмәттә булса да ураза тотарга тиеш. Әгәр дә инде авыр булса, хәле китсә, су белән кыйнарга мөмкин, авызны чайкарга мөмкин, су белән чайкарга мөмкин. Ул рөхсәт ителә. Иң мөһиме ихластан Аллаһ Тәгаләгә ышану. Мин бу гамәлне үтәсәм, Аллаһ Тәгалә миңа ярдәмен бирәчәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә бары тик файда китерүче гамәлләрне генә безгә фарыз кылган. Бездә нәфис бар, һәм нәфис авыр булыр дип уйлый, уразаны тота алмамын дип уйлый. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, сезгә мин җиңеллек телим, авырлык теләмим. Һәм сезгә үти алмаслык йөкләрне йөкләмим дип әйтә. Аллаһ Тәгаләнең сүзе хак. Нәфис ялгыша. Күп вакытта нәфис ялгыша. Нәфиснең фикере шикле. Нәфиснең белемнәре шикле, Аллаһ Тәгаләнең белемнәре шиксез. Аллаһ Тәгалә безнең хуҗабыз, нәфис Аллаһ Тәгаләнең кулы. Һәм шуңа күрә инде кул хуҗага буйсынырга тиеш. Менә шулай уйласак, Аллаһ Тәгалә ярдәмен бирәчәк. Әгәр дә инде хәрби хезмәттә булган кеше авыру булмаса, сәламәт булса, ул ураза тотарга тиешле. Инде бераз гына Рамазан темасына читтәрәк барып, шундый бер сорау килгән безгә. Кешедә кунакта вакытта хуҗадан итегез хәләлме дип сорарга ярыймы? Яки бу әдәпсезлеккә керәме дип сорау биргәннәр. Әгәр дә без дин кардәшләребезгә кунакка килсәк, андый сорау бирергә кирәк түгел. Ул әдәпсезлек булырга мөмкин. Без инде үзебезнең кардәшебезгә шулай дип шундый сорау биреп, аны кыен хәлдә калдырырга мөмкин. Ничек инде дин кардәшебез безгә харам ризык бирергә мөмкин. Намаз укый торган кеше, Коръән укый торган кеше, хәләл ризыкларны ашый торган кеше безгә әлбәттә харам ризык тәкъдим итмәячәк. Шуңа күрә мусламан кешеләргә, мусламан кардәшләребезгә, мусламан туганнарыбызга кунакка килсәк, андый сораудан тыелырга кирәк. Әгәр дә инде без мусламан булмаган шундый этник мусламан дип әйтегез. Этник мусламан дип әйтергә мөмкин, гыйбадат кылмаган кеше янына килсәк, шул вакытта инде сорарга мөмкин. Мусламан илләрендә, кафеларда, рестораннарда андый сорау бирү таралмаган. Төркиядә булырга, Дагыстанда булырга туры килде. Андый сорау бирсән, алар сиңа инде гаҗәпләнеп карый башлыйлар. Ничек инде монда харам ризык булырга мөмкин? Монда бит инде без барыбыз да хәләл ризык кына ашыйбыз. Без бары тик хәләл ризыклар гына әзерлибез дип аңлаталар. Шуңа күрә менә кешесенә карап сорау бирергә кирәк инде. Алайса инде шундый сорау менә сез бит инде имам буларак ашларга барасыз, шундый сораулар бирергә туры килгәлиме? Менә чөнки ашка кем генә чакырмый, гадәттә бер тапкырда намаз укымаган кешеләр дә аш үткәрим әле, игә бер азан булсын дип аш үткәрәләр. Андый чиракта мәсәлән кайбер чакта чакыралар андый кешеләр, шулай үзләренең мусламан туганнарында, ярак туганнарында, карап итәм теге бик яракта бер мусламан туганым бар, игә бер мусламан килсен әле, менә имам килсен әле, андый чиракта менә сорау бирергә мөмкинме дип әйтик инде. Әгәр дә караганда инде бүләм сезне, бер караганда инде хәтта киялар сезне ашка дип чакырсалар да. Әгәр дә шик булса, сорарга мөмкин. Сораган очраклар да була. Кайбер кешеләр алдан ук әйтеп куялар, бездә бары тик хәләл ризыклар гына була, шикләнмәгез, рәхим итегез дип шайтып чакыралар. Әгәр дә күңелдә шик барлыкка килсә, сорарга мөмкин. Әйткәнемчә, әгәр дә ул кеше этник мусламан булса, фарызларны даими рәвештә үтәмәүче булмаса, ул вакытта инде сорарга мөмкин. Ник дигәндә, мәсәлән, кайбер шундый мәҗлесләрдә ашыга кыен сынып утырган кешеләргә ишеткәнем бар, хуҗа әйтә, курыкма, дуңгыз юк монда диләр.
Монда тавык кына, монда теге сыер гына дип әйтәләр. Шуңа күрә искә төшереп китсәк иде, менә үзебезнең кадерле тамашачыларга да, гомумән бу чакта итнең генә дип әйтик инде, әлбәттә бүтән продуктлар бик күп сөйләргә мөмкин туры киләчәк. Ит мәсьәләсендә ит кайчан хәләл була дип әйтик инде. Бүгенге көндә мин уйлыйм, шундый фикер белән яшәүчеләрнең саны кимеде. Шулай да. Элек үзем дә шундый сүзләрне ишетә идем. Әгәр дә ит дуңгызныкы булмаса, димәк ул хәләл. Харам сүзе белән бары тик дуңгыз итен генә атаучылар булган. Ләкин хәләл ризык ул сыер, сарык яки кәҗә ите генә түгел. Шәригатча бугазланган хайванның ите. Дуңгыздан кала сарыкның, кәҗәнең, атның, бызауның һәм сыерның итләре хәләл булып санала. Әгәр дә алар шәригатча бугазлансалар, суйылсалар. Әгәр дә ул хайваннар шәригатча суйылмаса, аларның итләре харам булып санала. Ни өчен харам булып санала? Чөнки кан чыкмаган була. Кан калган була иттә. Белгәнебезчә, кан ул наҗис булып санала, зыянлы булып санала. Шуңа күрә ул ит харам булып тора. Шәригатча бугазлауның максаты канның тулысынча чыгуы. Һәм аның тәртибе дә бар. Кан чыксын өчен дөрес чалырга кирәк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтеп, муен җирен чалырга, кан тулысынча инде чыгып беткәннән соң, аннар инде эшкәртергә мөмкин. Ул хайванны эшкәртеп, аннар инде тәкъдим итәргә мөмкин. Безнең динебез, альхамдулилlah, камил, пак, безне бары тик чисталыкка гына чакыра. Безнең динебез сәламәтлеккә чакыра. Һәм альхамдулилlah, бүгенге көндә мөселманнар гына түгел, мөселман булмаган кешеләр дә хәләл ризыкның файдасын аңлыйлар. Хәләл кафеларга йөриләр, хәләл итләрне алалар. Чөнки хәләл продукт ул сәламәтлеккә китерә торган продукт. Һәм шунысын да ассызлыклап әйтергә кирәк. Кайбер ризыклар аркасында безнең тәнебез генә түгел, аҗаныбыз да зыян күрә. Әгәр дә без хәләл ризыкларны ашасак, безнең тәнебез сәламәт була һәм Аллаһ Тәгалә күңелебезгә нур бирә. Безнең күңелебездә изгелеккә омтылыш барлыкка килә. Ә харам ризык аркасында без изгелектән ерагаябыз. Ни өчен күп кешеләр дингә битарафлык күрсәтәләр? Ни өчен мәчеткә барырга теләмиләр? Кайберләр хәтта мәчеттән куркалар. Бу харам аркасында була. Һәм тагын шунысын әйтергә кирәк, харам аркасында дуалар да кабул булмый. Әгәр дә без Аллаһтан нәрсәдер сорыйбыз икән, һәм Аллаһ Тәгалә безгә сораган нәрсәне бирми икән, димәк безнең тормышыбызда харам бар. Харам булырга мөмкин. Безгә уйларга кирәк. Тормышыбыз турында, гамәлләребез турында, нәрсә без ашыйбыз, нинди ризыкларны ашыйбыз. Һәм шулай харам төшенчәсенә ризык кына түгел, кайбер гамәлләр дә керә. Гайбәт сөйләү харам, көнләшү харам, тәкәббүрлек күрсәтү харам, ялган сөйләү харам. Бәлки менә шушы гамәлләр аркасында безнең дуаларыбыз кабул булмыйдыр. Шул турыда без уйланырга тиешбез. Бездә һәрвакытта инде шуны искә төшерәсе килә, чөнки күпчелек кеше ул турыда уйланмый. Бездә тән бар һәм җан бар. Тән вакытлыча, җан мәңгелек. Мәңгелек дөньябыз турында уйларга кирәк. Кеше ул мәңгелек. Кеше бу дөньяда вакытлыча яши, үлгәннән соң юкка чыкмый. Ул икенче дөньяга күчә, мәңгелек дөньяга күчә. Һәм Аллаһ Тәгалә безнең җаныбызга, рухи халәтебезгә карый. Аллаһ Тәгалә алдан ук безнең җаныбызны саф кылган. Кеше камил рәвештә бар кылынган. Аннары Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга җибәргән һәм бу дөньяда яшәгәндә нәфес аркасында кеше үзенең инде җанына зыян китергә мөмкин. Аллаһ Тәгалә безгә динне бүләк итте, нәфесне тәрбияләр өчен, бу дөньяда дөрес яшәр өчен, Аллаһ Тәгаләнең ниъмәтләрен дөрес кулланыр өчен. Әгәр дә без дин буенча яшәсәк, дин буенча яшәү ул намаз уку, роза тоту гына түгел, Аллаһ Тәгаләнең ниъмәтләрен дөрес куллану. Аллаһның ниъмәтләрен дөрес кулланып, акылыбызны, кулыбызны, фикерләребезне дөрес кулланып яшәсәк,
безнең тәнебез сәламәт була, һәм җаныбыз да камилләшә. Шулай итеп без ике дөнья бәхетенә ирешәбез. Менә шул турыда без еш уйласак иде, шул турыда онытмасак иде. Инде иншалла безнең бераз гына вакытыбыз калып бара, шуңа күрә алдагы сорауга күчик. Рамазан аенда яхшы гамәлләр өчен саваплар ничә мәртәбә арта? Инде монда юкка язмаганнардыр яхшы гамәлләр өчен дип, чөнки начар гамәлләр өчен без беләбез, шулай аның гынах мәртәбәсе арта дип. Әйе. Бу хакта мәшһүр хадис бар, анда әйтелгән, Рамазан аенда бер фарыз гамәл өчен башка айлардагы 70 фарыз әҗере бирелә. Бер фарызны башкарсак, Рамазан аенда 70 фарызның әҗерен алабыз. Инде нәфил гамәлләр өчен, өстәмә гамәлләр өчен 700 әҗер бирелә. Бер нәфил гамәл өчен 700 әҗер бирелә. Шуңа күрә бу хадисны истә тотып, беренче чиратта без фарызларны үтәргә тиеш, аннары инде нәфил гыйбадәтләрне, сөннәтләрне, башка изгелекләрне башкарга тырышырга кирәк. Сөннәтләрне үтәү, нәфил гыйбадәтләрне башкару, фарызларны дөрес итеп башкарга ярдәм итә. Менә сорау бирәләр, ничек ихластан намаз укырга, ничек ихласлыкка ирешергә? Ихласлыкка ирешер өчен фарызлар белән генә чикләнергә кирәк түгел. Менә Рамазан ае безгә бирелә ихласлыкка ирешер өчен. Рамазан аенда без таравих намазларын укып, ифтар мәҗлесләрен үткәреп, күп итеп зикрләр әйтеп, Коръән укып, дугалар кылып, ихласлыкка ирешәбез. Менә шушы гамәлләр аркасында без фарызларны да башка халәттә үтәргә өйрәнәбез. Шуңа күрә менә изге Рамазан аенда күбрәк фарызлардан кала, күбрәк изгелекләр кылырга тырышсак иде. Әмин, һәм инде шушы нуктада без менә саубуллашабыз. Шушында килгәнегез өчен, җавап кайтарганыз өчен зур рәхмәт. Аллаһ рәхмәте булсын, сәламы булсын, бәрәкәте булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Инде бу чыгарылышыбыз да, тапшыруыбыз да сезнең өчен файдалы булгандыр дип өметләнеп калабыз, кадерле Хызур ТВ тамашачыларыбыз. Исегезгә төшереп үтәбез, безнең эфирда Имамның сорык тапшыруы иде. Экраннарда булган адреслар буенча үзләрегезнең сорауларыгызны җибәрә аласыз. Без аларга монда, шунда студияда хәзерләребез белән бергә җавап табарга тырышырбыз. Бүгенгә сау булышабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.